Чираттагы кытлау сәламебез Самара шәһәренә юллана. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен гүзәл хатын-кыз Ләйсән Наиловна Курмаева каршылый. Матур туган көне белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Эмиль, улы Руслан кытлап, иң җылы теләкләрен юллыйлар. 7 ел элек бу зур галәмдә мин үземнең бәхетемне табып мәңгелеккә яр иттем. Ләйсәнең юлымда очраганына шул кадәр шатланып яшим. Улыбыз Эмильне бүләк итеп, 5 ел элек ул мине икеләтә бәхетле кылды. Гаиләнең бәхетле яшәве күпчелеге хатын-кыздан тора. Алтынымның төпле акылы гаиләбезне берләштерде һәм үзара хөрмәт белән ярату тантана итүгә мөмкинлек тудырды. Минем өчен якты дөньяга шундый чәчкәмне тудыручы әти-әнисенә дә олы рәхмәт укыйм. Биргән акыл тәрбияләре бушка узмаган. Алар чын мәгънәсендә алтын кеше үстергәннәр. Бүген мин кадерле кешемә, яраткан хатыныма бик зур рәхмәтне гаиләдәге җылылык, алтын куллары, гел дә вакытында пешкән тәмле ашлары өчен әйтәсем килә. Ул үзе дә балалар бакчасында эшләп арып кайтса да, барыбер минем һәр вакыт ягымлы елмаюы, җылы карашы белән каршылый. Аны эшендә дә хезмәттәшләре шундый киң күңелле булуы өчен яратып хөрмәт итәләр. Мин монарга бик шатланам. Күзләрем генә тимәсен дә, бер үк арабызга начар кеше сүзе, кеше күзе кермәсен. Яраткан хатыным, алтыным минем. Менә синең юбилеең җитте. Бу юбилеең бик килешеп тора үзеңә. Рөхсәт ит кытлап ярату сүзләре җиткерергә. Син минем тормышымның асыл мәгънәсе бит. Рәхмәт бу тормышта булганың өчен. Көндә иртә сиңа карыйм да, әле тагын да күбрәк гашык булгандай булам. Тагын да көчлерәк яратам. Алда да улыбызның бәхетенә куанып яшик. Аны чын кеше итеп үстереп, алтын туебызга барып җитик. Кулга-кул тотышып, һаман атлыйбыз олы юлдан. Ходай язган ул ярым син, тик минем өчен туган. Үкенмәдем, иң беренче сине сөям диюгә, мәхәббәттән нурлар сипкән күзләреңне күрүгә. Күк йөзеңне кояш гел яктыртсын, ал чәчәкләр үссен юлыңда, җаныкаем, синең яратуың, изгелегең миңа маяк булды барыр юлымда. Юбилей көнең белән сөеклем, көләч булсын йөзләрең, бакчадагы гөлләр кебек ямьле үтсен көннәрең. Шатлыкларның телим иң зурысын, бәхетләрнең иң олысын, куанычның көтмәгәндә генә килә торганнарын нурлысын. Кадерле Ләйсән, тормыш иптәшегез Эмиль сайлаган матур җырны да тыңларга чакырабыз. Юбилеегыз котлы булсын, бәхетле булыгыз.